Ноябрь айын biz түзімсізлік білән көтіп алабыз. Жирістін тоң алып, аппақ қарлар білән көмілген мезгілді, бізнің үшін бек қадірлі кіші біз, яраткан тұрмыш иптәшім, сөйіклән кәйі Хайрова Сара Алиевна 75 жыл элек 21 ноябрь көнне яқты дөньяга аваз салган. Дип башлаган беренче котлау сәламен кадерле тормыш иптәшегез Хафиз Фәридович. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкән дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле, үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Менә инде тормыш сукмагы буйлап, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып атлавыбызга да күпме вакыт узган. Ышанам да, ышанмыйм да шикелле бу елларыма карап. Инде чәчләргә шаллар кереп, маңгайлар сырланган. Түбәтәйле карт, ак яулыклы әби булуыбызга да бик куанам мин. Син үз дәвереңдә җиң сызганып, бар нәрсәгә дә ихлас күңел биреп, өйдә дә, эштә дә хезмәтне яратып эшләдең. Моңа безне дә өйрәттең. Балаларыңны да син үз үрнәгеңдә кешеләргә карата игътибарлы булырга өндәдең. Бүген тәрбиянең җимешләрен бергәләп татыйбыз. Йөрәгемдәге иң кадерле, иң гүзәл хисләр белән сине чын күңелемнән олы юбилеең 75 яшь тулу көнең белән котлыймын. Сиңа аяз күк йөзе, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, бары яхшылыклар телимен. Һәр бер көнең куаныч, яшәү яме, дөнья иминлеге белән тулып торсын. Киләчәк көннәрең сиңа бары бәхет, шатлыклар гына алып килсеннәр. Бүгенгедәй киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Туачак таңнарың һәр вакыт саф, якты нурларга төренсен. Дөньядагы һәр бер яктылык аерылмас юлдашың булсын. Сау-сәламәт бул, тормышыңда бары уңышлар юлдаш булсыннар. Янып сөйгән ярлар газиз була. Бер илаһка аны тиңлисең. Гаебен һәм кимчелекләрен дә, хәтта гөнаһын да күрмисең. Ул шул кадәр йөрәгеңә керә, тормыш мәгънәсенә әверелә. Ашкынудан күңел сине биләп, ялкын утларына күмелә. Ул сулаган һава һәр чак чиста, ул ашаган ризык иң татлы. Ул барган юл иң турысы гына, ул төбәгән караш иң якты. Янып сөйгән ярлар ул бер генә, бар назыңны аңа бирәсең. Олы хөрмәт һәм ярату белән тигез матур гомер итәсең. Хөрмәтле Сара Алиевна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Aylar yıllar sanıyanı saat minutlar. Ömürden de uzun iler varsın, ömürden de kıska nerse var. Ömür bir avi gavdu yaşınlarda girek yaşlarga şu ömürnün kadirlerini yaşarga da eli yaşarga. Ömür bir avi gavdu ömür yaşınlarda girek yaşlarga şu ömürnün kadirlerini bilip yaşarga da eli yaşarga. Bilmiybiz kadirler
ertə ömür birəvi qaldı gülümün yaşınlarda yürək yaşlarga şu ömürnün qadirlərin bilin yaşarga da əli yaşarga Tüslerinin de tüsü yuğala İler buldu iken bu güllerge Nerse buldu iken dünyaga Ömür birəvi qaldı gülümün yaşınlarda yürək yaşlarga şu ömürnün qadirlərin bilin yaşarga da əli yaşarga ömür birəvi qaldı gülümün yaşınlarda yürək yaşlarga şu ömürnün qadirlərin bilin yaşarga da əli yaşarga şu ömürnün qadirlərin bilin yaşarga da əli yaşarga yaşarga da bizga yaşarga yaşarga da do'stlar yaşarga Газиз әниебез, яраткан әбекәйебез Сара Алиевна Хайрова. Бүген без бала оныкларың барыбыз бергә җыелып, сине матур 75 яшьлек юбилеең белән котларга ашыгабыз. Самара шәһәреннән кызың Лилия, киявең Равил, оныкларың Альмира һәм Замир, Ульяновск шәһәреннән кызың Венера, киявең Рафаэль җылы теләкләрне юллыйбыз. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Авырлыкта үскән әнкәебез тырыш, акыллы, тәүфыйклы кыз булып җитешә. Билгеле һәр нәрсәнең үз вакыты. Менә Аллаһы Тәгаләдән әмер булып, ул да әтиебезне очрата һәм күкләрдәге никах җиргә аша. Алар матур гаилә кырып җибәрәләр. Татылыкта, мәхәббәттә яшәгән гаилә барысын да үз көче белән булдырырга тырыша. Бер-берсенә терәк тә, кирәк тә булып, алар безне балаларын якты дөньяга тудыралар. Гомерләре авыр эштә, хезмәт итүдә үтсә дә, алар бер генә дә зарланмадылар. Киресенчә, безнең якты киләчәк өчен көч куйдылар. Менә инде бергә парлы канат кагуларына да аларның быелгысы елның 4 мартында 45 ел тулды. Матур Зөбәрҗәт туйларын алар бер-берсенә һаман да гашык булган парлардай каршы алдылар. Раббым, аларга алтын һәм бриллиант туйларын да шушылай бергә каршыларга насип итсен. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк,
гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлек дә, балалар тәрбияләүдә булды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Кадерледән дә кадерлебез. Сиңа озын гомер, имин көннәр, балаларыңның куанычларын гына күреп яшәвеңне телибез. Күңелең тыныч, килер көннәрең матур һәм һәр чак бәхетле булсын. Кулларыңнан, әни, гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. И әниебез, һәр чак сәламәт бул, нур сирпелсен синең йөзеңнән. Тыныч, сабыр, игътибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак. Ходай шушы сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә әниебез. Балаларым диеп өзелеп тордың, кимхур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтлерәк, әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Рәхмәт, әни, сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын өзеңне. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Гомерләрең булсын бәхетле, бәхетләрең булсын гомерле. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Сара Алиевна, матур юбилейегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да бергәләп тыңларга чакырып калабыз. Yasında ni var, uçkanında şul var. Siz birdigiz bilim fehmine. Asıl nesil zatım, şunlanık kanatım. Hazır kürem min öz günümne. Bәхетле балачак, гелистә калачак. Рәхмәт сезгә, әти, әнием. Әлдә әле сез бар, тигез иң матур бар. Озын гомер сезгә телимен. Балалар шатлыгын, оныклар шатлыгын, озак еллар ясын күрергә.